Шушы көннәрдә җыр моң сөючеләрнең көтеп алынган вакыйгасы. Татар җыры, Татар эстрада фестивале узды. Быел да күркәм гадәт буенча әлеге музыкаль чара Мәскәүдә, Уфада һәм Казанда гала-концерт белән тәмамланды. Быелгы тамаша нәрсәсе белән үзенчәлекле иде? Җыр моң бәйрәменнән чираттагы репортаж. Һәрбер елыбыз, һәрбер фестивалебез үзебез иҗат нәтиҗәсе кебек. Татар җырының моңын һәр татарга җиткерү, аны тансыклату максаты куйган милли фестиваль быел 24нче мәртәбә тамашачысы алдында сынау тотты. Беренче булып имтихан сәхнәсенә Әнвәр Нургалиев чыкты. Biz һәрбер концерт алдыннан дулкынланабыз, чөнки халык көтә бездән нәрсәдер. Татар җыры инде анда кичерешләр башкачарак, чөнки монда җаваплылык зур. Татар җыры фестивале күптән инде илебезнең төрле почмакларына сибелеп яшәгән милләттәшләребезне дә очраштыручы, берләштерүче мәдәни бәйрәмгә әверелде. Екатеринбургка Казаннан бик часто киләләр артистлар, йөрергә тырышабыз концертларга, амында инде килеп карарга булдык. Быел 25 җырчы алтын барысынына лаек булды. Аларның шатлыгын тамашачылар белән бергә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов уртаклаша. Татар җыры башланыр алдыннан Татарстан Республикасы рәисенә дә Автодор кубогы тапшырылган иде. Дәвамы буларак ел буе әзерләнгән Татар җыры бәйрәме. Айдар Галимов 24нче тапкыр үткәрелгән Татар җыры фестивалендә 24нче алтын барысын алган. 24 ел буена һаманда син һәр вакыт ниндер шушы юнәлештә булып, ничектер формада булып, ис-сәламәт булып, җырларың булып, трендта булып, шулай һәр берсендә катнаша алу, ничек аны бәхет дип әйтмисең, чынлап зур бәхет. Әлбәттә, сәхнәдә татар җырын данлаучы яшьләр дә чыгыш ясады. Сынатырга исәпләрендә дә юк. Шулай ук сәхнә образын тудыру, кием-кыяфәт тә татар җырында елда яңа өслүптә уза. Әмма шунысы үзгәрешсез, җыр бәйрәме туган телебезгә мәдхия белән тамамлана. Мөршидә Җиһан, Эльвира Файзуллина, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.